Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir görkem hadisi var. Kişilerge, umumen cemiyette yaşayanга, bir-birine yardımlaşu'nun faydasın kişilerge beyan kıla turgan. Biz гадәттә уйлыйбыз, әгәр дә берәр туганга, күршегә, дуска, кардәшкә ярдәм иттек икән, без ул вакытта аның ярдәме шул кешегә генә була дип. Һәм уйлыйбыз, нәрсә соң бездән һаман ярдәм сорый, нәрсәгә соң мин аңа ярдәм итәргә тиеш дип, инде шулай бит кеше күбрәк ярдәм сорый башласа, яки проблемасын чишергә сораса. Әмма Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям шушы без укый торган Муслим җыентында килә торган сахих хадистә әйтә. Нәрсәдә ярдәм итүчегә ди күбрәк файда ярдәм ителгән кешегә караганда. Карагыз, ни гаҗәеп матур хадис. Булай бит. Ягъни нәрсә дигән сүз, без уйлыйбыз, шушы кешегә ярдәм иттем, ярдәмебез тиде дип, әмма хаклыкта без үзебезгә ярдәм иткән булып чыгабыз. Ни өчен хәзер аны укып белербез? Чөнки менә бу бик тә актуаль тема, бик тә кирәкле хадис. Бүген көндә менә күп ишетелә бит. Мәсәлән, монда пожар булган, шушы кардәшкә анда ярдәм кирәк. Менә монда кеше юл фаҗиасына юлыккан, аңа операция акча кирәк, машинасы ремонтларга анда ярдәм кирәк. Яки дә булса, бер кеше эшсез калган, эш эзли икән, гаиләсен туендырасы бар. Һәм шулатта уйлыйбыз, ярар, бүтәннәр ярдәм итсен, ярар, ничек юлын табар әле, ярар, әнә байраклар бар, алар борчылсын. Ягъни без читләшәбез, шушы проблемадан ярдәм итәргә ашкынмыйбыз. Һәм уйлыйбыз, ярдәм итсәм, менә миннән аңа файда була дип. Чынлап та дөрес итеп нитсәң, инде бер яктан карасаң, аңа файда була. Чөнки ярдәм итәргә дә кирәк. Әмма менә бу хадис өйрәтә, ярдәм иттең икән, аңа ярдәм итүгә караганда файдасы сиңа күбрәк тия икән. Ни өчен? Беренчедән Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Карагыз, беренче өлештә хадис. Нәрсәдә? Мән наффаса анил муъминин курбатан мин кураби дөнья, наффаса Аллаһ анху курбати мин курабил яумил қияма. Әгәр дә мөмин бу дөньяда берәр кешенең борчуыннан, берәр мәшәкатеннән, берәр кайгы әлегә икән, шушы борчуыннан арындыра икән ди, Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә ди, аны шушы бер борчуыннан, мәшәкатеннән арындырачак ди. Ягъни кеше бер проблемага юлыкты икән, без ярдәм кулы сузып, аның шушы проблемасын чишергә ярдәм иттек икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә кыямәт көнендә шушы бер проблеманы чишергә ярдәм итәчәк. Димәк, кешенең борчуыннан арындыру ул үзебезгә файдага икән. Үзебезнең борчу, үзебезнең проблеманы чишергә Аллаһ ярдәм итәчәк. Һәм шулай гал дәвам итеп әйтә: "Ва ман яссара على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة." Берәр авырлыкта калган кешенең хәлен җиңеләйтә икән ди берәр кеше, Аллаһ Тәгалә аның хәлен ди бу дөньяда да, ахирәттә дә җиңеләйтәчәк ди. Ягъни берәр кешенең бурычлары бар ди. Авыр хәлдә калган була бит инде, шулай бит, бурычны түләргә кирәк. Бер кеше килде дә, мөмкинчелеге бар икән, әйдә мин синең бурычыңны каплыйм ди. Ягъни моның шушы авырлыктан арындырды. Аллаһы Тәгалә шушы авырлыктан арындырган кешенең үзенең берәр проблемага юлыга икән, берәр авырлыкка дучар була икән, аның шушы авырлыгын җиңеләйтәчәк. Бу дөньяда да һәм ахирәттә. Карагыз, кешенең бурычын каплау, кешенең авырлыгыннан җиңеллек тудыру, җиңеллек ясау, проблемасын чишеп бирү, димәк, аның файдасы кемгә? Теге кешегә караганда, менә шушы ярдәм итүчегә. Карагыз. Менә бу безнең бөтен уйлау фикерне үзгәртергә тиеш. Кешегә ярдәм иткәндә, авырлыктан аңа чыгу юлын күрсәткәндә, җиңеләйткәндә, аның тормышын файдасы күбрәк безгә икән.
Һәм нәрсә ди? Тагын шушыны дәвам итеп инде. Валлаһу фи аунил абди ма кана абду фи ауни ахиһи ди. Монысы тагын да инде шушы сүзләрне тулыландыра нәрсә ди? Берәр кеше ди кардәшенә ярдәм итүне туктамаган вакытта ди, Аллаһ бәндәсенә дә ярдәм итүдән туктамаячак ди. Карагыз. Кардәшләреңә, туганнарыңа, дусларыңа ярдәм кулы сузып торган сайын, Аллаһ Тәгалә дә сиңа ярдәм итүдән туктамаячак ди. Ягъни кешенең хаҗатын үтәү, йомышын үтәү, проблемаларын чишү, авырлыкларын җиңеләйтү, аңа ярдәм итеп торган сайын, Аллаһ Тәгалә дә ди сиңа ярдәм итүдән туктамаячак ди. Карагыз. Менә бу сүзләр, менә 3 өлеш өйрәндек. Шулай бит? Чынкылыктан, борчудан арындырсаң, авыр хәлдә калсаң, хәлен җиңеләйтсәң, һәм ярдәм кулы сузып торасың икән. Кеше кардәшенә ярдәм итүне туктатмаган вакытта, Аллаһ та ди кешегә дә ярдәм итүдән, шушы бәндәсенә ярдәм итүдән туктамаячак ди. Әгәр дә без туктадык икән ярдәм кулы сузудан, димәк хәдистән аңлашыла, нәрсә? Аллаһның ярдәме дә туктаячак. Хәдистә шулай әйтелә. Бу Пәйгамбер саллаллаһу сүзләре, ул вахи, Аллаһ тарафыннан әйтелгән сүзләр. Шуңа менә бу безне этәрә күбрәк шушы авырлыкта, проблемада калган, әҗәтләре булган, ярдәмгә мохтаҗ булган кардәшләребезгә ярдәм иткән сайын, Аллаһның ярдәме безгә килеп торачак. Карагыз. Тагын кабатлыгыз. Икеләтә файда кешегә ярдәм кулы сузганда. Беренчедән Аллаһның ярдәме, беренчедән шушы үзеңнең проблеманы Аллаһ Тәгалә чишергә ярдәм итәчәк. Шушы авырлыктан сиңа үзеңә җиңеллеккә чыгарга ярдәм итәчәк. Син ярдәм кулы сузган сай, Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм итеп торачак. Нинди зур файда. Һәм икенчесе шиксез әҗр-савап. Кыямәт көндә шушы ярдәм кулы сузганның әҗрен күрәчәксең. Әгәр дә Аллаһ өчен, Аллаһ ризалыгы өчен ихласлы эшләм. Икеләтә. Кешегә ярдәм итәбез, аңа синең файдаң тия. Шулай бит? Үзеңә икеләтә өстенлек дәрәҗә бирелә. Ни өчен? Беренчедән әйттек әҗр-савап, икенчедән шушы хәдистә килгәнсә, Аллаһ да синең проблемаларыңны, синең эшеңә кирәк булган ярдәмеңне биреп торачак. Менә бу хәдис этәрә инде нишләргә? Ярдәмчел булырга. Теге минем йортым кырыйда, алар булышыр әле, ярар хәлләрәкләр бар, алар эшләрләр, ярар гыйлемлерәк бар, алар киңәш белән ярдәм кулы сузырлар, һәм башка дип, кырыйда калмаска, нинди генә хәлдә калмаса да, безнең акчалатамагында физик хезмәт беләнме, яки матур гына киңәш беләнме, яки илтеп кую, алып кайту, нинди ярдәм кулы суза алабыз, әгәр ярдәмгә мохтаҗ кешегә инде без омтылырга тиешбез, нишләргә? Аңа булышырга. Чөнки файдасы икеләтә безгә әйләнеп кайта. Үзебез өчен. Һәрберебезнең ниндидер авырлыклары бар, һәрберебезнең ниндидер теге борчулар бар, төшенкелеккә төшкән вакытлар бар. Безгә дә ниндидер эшләрдә ярдәм кирәк. Менә шушыларны без калганнарга эшләп булышып калганнарны шушы проблема арындырган сайын безгә дә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килеп торачак. Һәм менә шушы хәдис белән инде дәлилләнеп, моны тормышка ашырырга Аллаһ Тәгалә тәүфыйк, һидаят бирсен, аңлау бирсен. Әйе, без әйтәбез, менә алар булышсын, алар төзелсеннәр анда теге мәчет, мәдрәсәләр бит инде, яки пожар булды ди, аңа акчалата ярдәм кирәк, өен төзеп чыгарганда, монда кирәк ди бер кеше машинасын ремонтларга, анда авыр хәлдә калды. Ярар, бүтәннәр, байлар бар, шулар бирерләр. Әйе, бирерләр. Бирәчәкләр дә. Әмма бит аның әҗере, аның файдасы ул кешегә була. Нишләп без омтылмыйбыз үзебезгә файда, изгелек кылырга? Икеләтә бит файда безгә кайта. Шуңа күрә нинди генә берәр ишетсәк, шушындый бер ярдәм кирәк дип, без үзебез иң беренче омтылырга тиешбез. Фастабикул хайрат, изгелек кылуда ярышыгыз дип, сахабалар ничек ярышалар? Шулай бит, бүтән малларын бирәләр иде. Аллаһ юлында. Шуңа күрә чөнки файдасы үзебезгә.
изгелек, игелекле гамәлнең әҗре безгә булачак. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә моны аңлап, төшенеп, һидаят биреп, гамәлдә, тормышта кулланып, шушы үзебезнең проблемаларны чишеп, үзебезгә ярдәм итәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп әйләсен. Субханакалла ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.